Кайнатма. Сиңа Туфан исемен кем бирде? Әти. Кемгә багышлап? Туфан абыйга. Туфан Миңнуллинга. Миңнуллингадыр. Чөнки мин 2 тапкыр исемне алмаштырдым. Анары менә 1 елдан соң инде, миңа 1 яшь булгандамы шунда миңа Туфан исемен куштылар. Беренче исең нинди булды? Раил. Раил. Юктыр килми битенләй. Мине әтиләр көткәннәр икән малай дип. Әйе. Һәм малай булгачтан миңа Туфан исемен биргә тиеш булганнар. Без 2 Туфан булырга тиеш булганбыз. Әйе. Элек бит үзилар булмаган. Сәлам Туфан. Аннан соң миңа Ландыш исемен кушырга тиеш булганнар. Ахырдан Лейла булып чыкты. Әйбәт бит. Әйе. Сиңа Туфан туры килә, Лейла миңа туры килә. Әйе. Һәм икенче сорау. Гений булырга авырмы? Ой, белмим дә, гениялардан сорарга кирәк, беренчедән, икенчедән, менә син ниндидер авыр сүз сораулар бирсәң, мине әйтермен, Ләйлә кайнатма ярыймы? Бәйләнмә, кайнатма. Комментарийсыз калдырам. Әйе, күңел хәзерге вакытта бик кайный бит, сез аңлыйсыз, беләсез, шуңа күрә теге җылылык бик теге кыздыра да инде хәзерге вакытлар. Урамда салкын булса да. Беләсеңме, тагын бер тәс килгән башында. Мин синнән куркам. Ни өчен? Мин дә синнән. Юк, син миннән куркмыйсың. Мин синнән гел каушыйм, сине күргән саен. Син миңа беренче тапкыр килеп әйткәнең бар. Нигә исәнләшмисең дип. Мин исәнләшергә дә куркам. Мин сине күрәм дә, бу мине күрде бугай, ничек кая борылып китергән икән. Дип качып китәм. Мин бәлки шундый мин шулай карыймдыр, күз теше матур кызларга. Синең абруйлыгың да көчле, шуңа күрә беләсеңме, теге кемнеңдер ничектер теге курыкмыйсың килеп яшәргә. Менә син бар ул минем име каушата торган кеше, Ильяс Гафаровтан бик кытышкыч каушыйм миңгел күргән саен. Аннан соң менә тагын кем бар кемдер? Айрат Фәйзрахманов. Менә сезне күргән саен мин теге беренче килеп исәнләшергә. Эш ир кеше. Шин мусульман хатын. Мин теге сакланганга күрә, кытышкыч сакланасың да име, югалып калганга күрә, шулай инде. Белмим. Нәрсәдә мин сиңа сакланам? Менә сез икенче сорау. Вот нәрсәңне күреп сакланганмын микән шулай дип. Кемдер мин сине бик яхшы сөйләгәндер инде. Шундый гениальный кеше дип. Кемдер? Бәлки бик күп кеше. Сен беләсең бит инде үзең дә сизәсеңдер, име? Синнән ничектер күтәреп йөриләр, өскә Низамов бар безнең, име? Музыкантлар да шулай күтәреп йөриләр аны. Менә режиссерлар да син булып чыгасың. Белмим, тагын яшь режиссерлар бар бит. Минемчә теге Забаров та ул күп әйберләр эшли, әйбәт әйберләр эшли. Хәзерге вакытта яңа режиссерлар килә башлады. Минемчә ул бик яхшы. Мин шул яңа режиссерларга теге куярга да, безнең Тинчурин театрында куярга да бирәм инде. Чакырасыңларны да, име? Әйе, чакырам. Бу елны да тагын бер яшь режиссерны чакырырга уем бар инде. Ул яңа гына гитсне битерде, үзе чаллы егете. Менә ул килергә дә мөмкин инде. Минемчә теге ниндидер яңа алымнар алып куйсалар, минемчә бик әйбәт була. Менә Забаровның нинди сиңа спектакльләр ошый? Кайсына барырга дип тәкъдим итәрсең безнең тамашачыларга, тыңлаучыларга? Мин үзем спектакльләргә күп йөри торган кеше түгел, чөнки эштә дә күп спектакль карап теге монда профдеформация инде. Әйе, мин теге күбесенчә теге музыка тыңларга яратам, күбрәк консерваторияларга йөреп инде, аңа да инде вакыт күп юк. Тормышмы бу, мәсәлән, ул иң беренче дә иң уңышлы дип тә әйтеп була бугай, минемчә. Менә шул спектакльгә Мине карамаган. Мине карамаган. Мин дә карамадым бит. Син чабаны мактыйсың. Кеше мактый, мин дә мактый инде.
Караганның бармы сен? Yok бар. Ағыла да булды, тағыла карадым. Миңа бик ошады. Ничек музыка белән эшләве инде, актерлар белән ничек ул теге бик по-свойски дип әйтеп, теге бик якын репетицияларда бик теге якын итеп бер-берсен эшләве күренә. Нәрсәсе белән сен Тинчуринга килдең белсенеме? Ул минем өчен Тинчурин 1-2-3 ел элек кытышкыч менән йөрерлек түгел инде. Кешнеп кирәсе килми. Мин күп йөрим театрга. Мин теге, беләсеңме, избалованный зрительләр өчен дә әзрәк кенә ниндидер яхшырак спектакльне күргәчтен, сиңа инде менә бу сәхнәдә әбеләнә йөгерә торган ниндидер ханым, ул сәхнә бетми. Ул теге, мин нәрсә булды? Сәрвәр! Йөгерә сәхнәдән тегендә. Тукта инде. Бу бик кытышкыч гипер була. Алар уже ордырган, андай чын тормыш юк ул спектакльдә. Һәм алар һәрберсе шундый иде. Син килдең дә, менә бу системаны сындыра вата башладың. Һәм күп кеше киткәндер инде, име? Түзмичә. Бармы, булдымы алай? Юк, актерлардан бөтен кеше калды. Бер кешене дә без теге алып ташламадык та, ул китмәде дә. Мин теге иң төп максат инде анда килеп актерларны куып түгел бит. Һәр актер, анда эләккән актер инде, ул анда ни өчендер эләкте бит инде, ни өчендер ул анда эшли, һәм Ни өчендер? Һәм Сәләте булган өчен эшлидер инде. Сәләте булмаган, бөтенләй сәләте булмаган актерлар юктыр минемчә теге зур театрларда. Шуңа күрә аларны икенче яктан ачырга кирәк иде. Икенче материал, икенче режиссерлар, икенче алымнар, икенче драматургия. Шуңа күрә аларны эшләгәч инде актерлар икенче яктан ачыла. Минемчә. Беренче нинди куйдан син постановканы, кайсын куйдан, менә беренче синеке булган. Хәтерләйм, галәм булды. Юк, полиционер булды ул. Әле күптә ул 2 ел ярыммы шунда, 3 елмы инде шул спектакльга. Ну, анда ниндидер теге комедия куярга кирәк иде, ниндидер җиңел комедия. Шуңа күрә вот менә шундый форматта без куйдык. Илгиз миңа әйткән иде, күптән язган әйберем бар. Шуны укып чыга әле, мин укып чыктым да, миңа ошады. Без аны икенче актны тулайым үзгәртеп, яңа акт язып, инде менә шул полиционер ул беренче спектакль булып чыкты инде безнең. Дуслар, татар телендә милли проектларны җитештерү җиңел эш түгел, ләкин сез безгә ярдәм итә аласыз. Сезнең өчен шундый мөмкинлек ачтык. Видео астында сылтамага басып, сез безнең проектка матди яктан ярдәм күрсәтә аласыз. Кайнатма. Барса сәлам. Бу Кайнатма подкасты. Минем исемем Ләйлә һәм безнең подкастыбызга төрле сәләтле, билгеле шәхесләр китә. Бүген безнең кунакта Туфан Имамуддинов. Ул билгеле режиссер. Шул җитә бит инде сине шайтан. Җитәр. Әллә маскам бар бит син, золотая маска? Юк, мин берничә тапкыр анда номинация билгеләндем номинацияга, әмма алмадым. Хәзер аласы да килми. Хәзер кирәге дә юк инде. Нинди шундый лауреат буласың килә нәрсәнең? Тукай премиясенең лауреаты Юк, чынлап әйткәндә, мин теге бөтен премиялардан, званиялардан баш тарттым. Инде мин әйттем, теге юк, без Әлиф группасы белән чыккан идек, безне чыгардылар. Тукай премиясенә, әмма хәзерге вакытта бер ниндә дә премияларга, званияларга да безнең хис китми. Шуңа күрә теге без аңа омтылмыйбыз. Без дип син Әлифне әйтәсең инде, диме? Әлифне. Мин Туфан Имамуддинов килгәчтен, миңа Гөлназ Бәдретдин чакырган, премьера була, әйдә Мәдәрис Галәмгә, багышланган Галәмгә тәкъдим иткән. Мин килдем дә, беренчедән Мәдәрис Галәмне мин беләдем, шундый. Аннан соң шундый икенче төрле хореография белән мәйдан мин Тинчуринда утырамсың, кая мин моңдамы мин мәйдан кайда, бер мизгел онытылып киттем. Аннан соң кайтып укыдым комментарийләрне, кеше аңламаган. Син ничек белән тормыш итәсең? Тинчурин сәхнәсендә андай бер булырга тиеш түгел дип, әллә нәрсә күргәннәр, шунда нидер җинси органнар күргән кешеләр.
Мен әйтәм, кеше шундай бозыкмы соң безнең, мен әйтәм, я шундай тыныкмы башлары, аңламыйлармы? Мен үпкәтми ул сине. Юк, мин аларга карасам, үзем аннары бернинди спектакль куя алмыйм инде, да. Беренчедән, икенчедән, тәнкыйть булырга тиеш, минемчә, әмма тәнкыйтьче булыр алдыннан нәрсәдер аңларга кирәк. Театрда, драматургиядә. Син аны бөтенләй аңламасаң, икенче сферадан булсаң, ул ниндидер любительщина, частное мнение дип әйтәләр бит, шундый әйбер. Диванный критик. Диванный критик. Немчә аларга мин аларны укымыйм да. Мин яхшы статьяларны да укымыйм, начар статьяларны да укымыйм. Менә бу минем зур плюс минемчә. Ләкин бар нидер режиссерлар бар, алар яңартырга тырышалар да театрны, һәм артыгын җибәрәләр. Мин булганым бар, Райкинның спектаклендә Ромео и Джульеттаны куялар алар, яңаша әйтеп. Һәм анда Ромео белән Джульетта алар скейтбордларда һәм роликларда йөриләр. Син күрәнеңме моны, күрәнеңме? Юк, карамадым, әмма минемчә Ди Каприо белән булган фильм, ул минемчә бик уңышлы, әйбәт фильм. Анда яңартып була. Аны уйлап кар, Сейер, Шекспирны укыйлар булар. Анда тора монда скейтборд өчен монда әйберләр, имеш, шунда секрет-секретлар уйныйлар. Син кая килгәнеңне аңламыйсың монда да. Син урам паргында утырасыңмы, я син Шекспирны карыйсыңмы? Бу диссонанс тудыра. Бу нинди режиссер нәрсә әйтергә теләгән микән дип ахырдан чыгып китәсең. Чөнки Шекспирны әйшеннән да син башын беләсең, уртасын беләсең, ахырын беләсең. Ул сине шаккатыр өчен, ул белән шундый алымнарны алып булыша. Кирәкме ул? Юк, минемчә Шекспирны аңламаган, төбенә аңлап бетермәгән кешеләр генә шулай куя ала, минемчә. Аны яңартырга була, кирәк тә кай вакыт. Әмма конфликтны аңларга кирәк бит инде. Алар бер шәһәрдә яшиләр, бер майданчыкта, ике гаилә, алар кашанда бер 20 ел элек бик тату яшәделәр. Аннары нәрсәдер килеп чыккан, сугыша башладылар, бер-берсен үтерә башладылар. Ул Ромео и Джульеттаны менә шулай аңларга, ул бит шулай язылган. Ул бит трагедия дип атала. Урам әйберсе генә булса, без бер группировкадан, сез икенче группировкадан, мин менә скейтта йөрим, ә син велосипедта йөрисең. Шундый конфликт, ул детский конфликтка, балачактагы подростковый конфликтка әйләнә. Бик кичкенә конфликт. Әмма шул конфликтка алар бит олы буын да бит бәйләнгән. Олы буын башлады бу конфликтны. Әмма яшьләргә шул конфликтны башлаган олы буынга буыннар алар хәзер шул яшь буыннарны сугыштыралар да үтерәләр дә. Шуңа күрә Шекспирны укысаң, сюжет буенча шулай. Аны ничектер аска төшереп, ниндидер гади сюжетка әйләндереп булмый, минемчә. Әйләндерсәң, ул шулай скейтборд белән ролик белән конфликт була инде. Менә шундый әйләнеп калды ул ахырда. Мин анда кеше зал басты, кул чаба. Кайсыр вакытта уйлыйм мин, зал шулай басырга кирәк булганга күрәме, или чын күңелдән аңа ошаганмы дип. Күбесенчә минемчә күп кеше баса, мин дә басарга тиеш дип баса. Әмма кай вакытта шундый спектакльләр була, алар бер сулышта менә тамашачы белән яши, һәм чын күңелдән торып алар кул чабалар. Минем бер тапкыр аны күргәнем бар, чынлап та шул хәтле менә бирелеп, актер белән бергәләп, бер секундта бөтен зал басып кул чаба башлады. Бу нинди спектакль иде? Ул Германиядан Берлинер ансамбль алып килгән иде, карьера Артура Уи дип аталган Хайн Мюллерның соңгы эше. Ул Хайн Мюллер ул драматург та, режиссер да инде. Анда бер яктан гади генә бер сюжет инде, бер кешедән ул кәбестә сата, һәм шундый
iki kişi аны көріп инде берсе әйтә, мин бу кешедән тиран ясыйм, тиран, диктатор ясыйм. Алар бәхәсләшеп китәләр дә, ул шул кешене кәбестә сата торган кешене диктатор ясый, чынлап та диктатор ясый аннан. Һәм ул теге чыкканда инде иң соңгы мизансцена, теге ул менә булай уна үтерәләр инде, һәм Тираннымы? Тиранны үтерәләр инде, алар үзләре эшләделәр дә, үзләре үтерәләр инде аны, һәм ул сәхнә алдына килә дә, и бөтен зал ул теге мин әле килермен дип, теге сез әле минем белән хушлашмагыз, мин әле килермен. И шуны эшләгәчтен бөтен зал теге син 37 елга Германияга кадрларны күрдең, как будто бы. Чөнки теге халык бер секундта баса, кул чаба башлый, теге алар тамашачы шул диктаторны көтә кебек. Менә шул әйбер ул минемчә режиссер аны ничектер тоеп алды да, һәм куйды да, һәм зал менә булай сикереп басып кул чаба башлый. Һәм шуны күреп инде гаҗәпләнәсең дә, куркуга каласың инде. Соңгы спектакльдә булды, атамасын оныттым, карале, сәхнә әйләнеп йөри анда, сәхнә эченә керәсең. Җилкәнсезләр Җилкәнсезләр бит булмый. Җилкәнсез анда ул героиня җилкәнсезләрдә оригиналда ул телсез име? Юк. Ничектән телсез иттең? Чөнки ул һәр вакыт шин әйберне әйтә. Шин әйберне әйтә, уяныгыз дип теге, сез нәрсә күмер юк бит, сез ниндидер хыялларга батып яшисез. Ул гел чынлыкны әйтә, һәм аны беркем дә тыңламый. Шуңа күрә хәзерге вакытта да чынлыкны әйтә башласаң, гел икенче телдә сөйләшергә кирәк. Телсезләр телендә. Димәк, син шокка торасың бит инде менә бу шуга. Нинди алым шокка торалымы? Беренчедән син бүтән тамашачыны сәхнәгә кертәсең. Айе. Күп кеше сыя алмый. Айе. Камер варианты барлыкка килә. Сәхнә туктаусыз әйләнә. Юк, ул гел әйләнми инде. Туктала да, аннары сәхнә бара, аннары тагын әйләнеп китә инде. Анасын телле кыз телсезгә әйләнә. Монда күп алымнар бит. Тагын нинди алымнарны күрмиш калганмын мин анда. Менә беренче дә белергә кирәк. Без иң баштан пластинкадан башлыйбыз инде. Пластинка ул теге бер үк җырлар, бер үк ниндидер ситуациялар гел әйләнеп йөри инде безнең якка. Кире кайта, теге шуңа күрә заезженная пластинка дигән образда бар инде. Менә 100 ел үтте, әмма шул ук ситуацияга килеп эләктек. Менә шундый һәм бу өстәл пластинка ул зур пластинкага әйләнә. Һәм бу пластинкада хәзерге вакытта яшәүче кешеләрдә алар әйләнеп йөриләр. Бер үк эволюция дигән әйбер туктала тарихта. Шуңа күрә алар шул әйберләрдә очрыйлар, шул ук ситуацияларга эләгәләр. Менә шуңа күрә шулай ул төп принцип инде. Кеше дә, тамашачы да, актерлар да алар бер ситуациядә яшиләр. Үзгәрми бер нәрсәдә. Миңа ошады ул спектакль ансы истә. Әйтәм бит күп йөрелә дә, әйтәм бер моментта уйлый башлыйм. Аны бит язып барырга кирәк. Киноларны да карыйм мин, көненә мәсәлән бер кино карарга мөмкин мин. Ул бит 365 кино булырга мөмкин елына. И бер мизгел син онтасың, аның исемен онтасың, режиссерларын бер кашыга әйләнә башлый. Шуңа күрә менә я язып барырга кирәк булып чыга инде, я ничектер шокка торганнары гына истә кала. Һәм минем бәсен дип показатель бар спектакльнең. Мин телефонны чыгарып карамасам вакытны. Димәк, ул спектакль әйбәт. Менә төшергәндә, блогер, миңа төшереп алырга кирәк постер мизгелләрне. Анда шул вакытта телефонга сәгатьне карамасаң, димәк, бу инде яхшы спектакль. Синеңчә теге соңгы вакытта, соңгы ярты елда, 3 айда машында ниндидер яңа теге спектакльләр сиңа сискәндергән, тетрәдергән спектакльләр булдымы соң? Беләсеңме, булды. Беләсеңме, Гөлчәчәкме соң? Ничего такое Гөлчәчәк, по-моему, ярты саат кенә спектакль, аны Булат Гатауллин куйган бу яшь артист Кариевның.
Андагы алымнар, анда экран, анда ут, анда бүтүн, анда да шокка тора ул. Сәхнәдә түгел ул. Фойеда эшләнелгән спектакль ул. Һәм Карифның театрының фойесында алар кайдыр искә менеп китәләр баскычтан. Биннән карыйлар. Монда ут, артистлар үзләре ут белән шитәләр. Андагы киемнәр миңа ошады. Һәм кыска. Шул җитә. Син сулыш алып кына куясың, һәм уже спектакль бетә. Менә шундый моменты бар. Ярый, тагын бармы? Тагын Сицетуй. Сицетуй? Ансы да ошады. Комедия, да? Комедия, ул һәм классик комедия. Әйтәм бит, мәсәлән, минем әнием йөри минем белән бергә теге озын-озын балачакка йөри, шул ук синең спектакльләреңә йөри, һәм бер мизгел кеше ара. Менә шундый шокка торгач алымнардан эшләнелгән спектакльләрдән аларга кирәк шуннан да теге серверлар булган спектакльләр, нәкъ шундый. Һәм Сицетуй менә ул аларга нәкъ ошый торган әйбер инде. Классика, 6 артист уйный, бер сәхнәдә туктаусыз алар алмаш. Син карадыңмы, соны карамадыңмы? Юк. Ишеткән. Һәм ул шундый без Венера Ганиева җыры белән, аннан соң һәм кызык, нәрсәсе кызык, алар белминчә меңләгән акчага эшләгәннәрдә декорацияне, чөнки анда душ бар, ул душ эшли. Илгиз Заниев язды бит инде. Илгиз Заниев классикага әйләндеме әллә синеңчә? Ну, менә бу очракта бу заказ булгандыр. Аңлыйсыңмы? Әйтәм бит, тенденция бар. Автобуслар белән килә бит инде бар авыллардан апалар, һәм алар киләр син спектакльләрне алар аңламыйлар син спектакльне. Аңламыйлар да. Һәм китәләр. Бу нәрсә булган бу бузганнар Тинчурин театрын дибеме? Һәм аларга кирәк менә мондый классик әйберләр. Син дә эшләгәнсең бит аны, минемчә, теге картлар йорты турында. Бармы хәзер? Каламы бу сезонда? Кала. Менә как раз аны бит шулай карап киләчәкләр, сөенеп ул апалар. Син дә кил. Мен куркам. Мен хак күрәчәкмен дә шул артистларны, шул халәттә мин уже андыйны карый алмыйм. Хәтта Сицетуй шады миңа, аңлыйсыңмы? Аны сестер, әйтәм бит инде, анда ул Венера Ганиева җыры, ул саундтрек, ул инде шуннан башланып китә дә, җылылык бирә. Син картая башладыңмы әллә? Шундай белә шасасың аны. Ну, ярар. Алайса миңа көл шады, көл. Ансына да бардым мин. Аңа миңа әйткәне Айрат Фәзрахманов, ул спектакльне япканчы, бетергәнче барып калырга кирәк. Ал барамсың? Бара. Көлгә барып кайттым, менә ул да кызык. Дип саныйм мин. Аны бит ниндидер япон авторы име? Янычтыр безгә әйләндергәннәр. Кызык иш, сой җырлары белән. Ну, бит ничаклы әйберне бутап, шейкерда, сиңа коктейль итеп бирәләр. Менә шулар ошаганнар шулардан. Начармы? Юк. Авырсылап куйдым. Әмнә Идегәйгә кайтсак. Фәнзилә Җәүһәрова дигән кешене беләсеңме син? Юк. Фәнзилә Җәүһәрова белмисеңме? Юк. Тәнкыйтьләр чыккан. Минем апам. Ул минем апам. Безнең гаиләбез зур, әни ягыннан гаилә бик зур, әти ягыннан гаилә кечкенәрәк. Һәм зур гаиләдән Фәнзилә апа ул иң яраткан апаларның берсе. Һәм мин кайтам Идегәйдән шундый шатланып, икенче көнне укысам, Фәнзилә апа да дөрес түгел, нәрсә булган монда дип язып чыга. Критика ясап. Ну, менә карап бер гаиләдән ике төрле фикер. Ул шулай булырга тиеш. Ул бит эксперт. Нәрсәнең эксперты? Ну, тарихчы, фольклорчы. Ну, ул театр эксперты түгел бит. Юк, анысы бар, әйе. Тарихчы ул бит менә, мәсәлән, тарих әйберен укыса, ниндидер танкыйтме шунда Идегәй турында, ниндидер фикерләр инде, менә ул профессионал кеше, ул алып инде яза ала. Юк, ул шулай түгел, чөнки менә булай бу чыганакта шулай язылган, монда булай язылган, менә булай язылган, ул дөрес түгел. Әйе. Мәсәлән, театрның беренчедән вакыты шикле. Идегәйне син бит күрдең, укыдың бит. Ул аны куя башласаң бер 7 сәгать чыгадыр. Менә шуңа күрә 7 сәгать хәзерге вакытта кеше карый аламы?
Юктыр, минемчә, шуңа күрә 1 сәгать 40 минут булса, 2 сәгатьлек әйбер булса, ул бик тә җитә. Тарихи әйбер ул бит теге комедия түгел. Хәзер комедия, 2 аклы комедияларда карамыйлар бит инде. Авыр. Хәзер икенче дөньяда клиповый мышлениеләр, клиповый 15 секундлык видеолар карыйлар да, кешенең башы уже китә башлый, осын әйберне карый алмый. Менә шуңа күрә теге аңларга кирәк һәм теге линияларны да күбәйтә башласаң, теге Идегәйнең улын, Нурадынны кертсәң, аның да ничек аның тормышы барып чыкты инде, шуны сөйли башласаң күпкә китә. Шуңа күрә театрның үз законнары бар. Шул законнарга таянып, инде бу әйбер эшләнгән, театраль әйбер эшләнгән. Ул этноспектакль бит түгел. Этнографический ниндер тарихи спектакль түгел. Ансы бар. Хәтерлим әле, без анда апам белән барганык. Һәм киреп утырдык. Утырабыз, 10 минут үтте, Айса торды да китте. Урыс теленә тәрҗемәне алырга. Чөнки ул бит ничек тиргәннән иске татар телендә эшләгән. Мин ничектер Идегәйне шундый яхшы хәтерлим. Мин карыйм, мин дә сүзләрен аңлап бетермим. Ләкин мин нәрсә булганын, теге операны караганда, син дә операнда нәрсә җырлаганын аңламыйсың. Монда да шулай карыйм, ләкин мин аңладым күп әйберне. Һәм барбы караганда син спектакльләрне син карап утырасың. Миндә профдеформация уже. Теге от урынына ул тактагына куя да. Бау һәм бау белән отны күрсәтә. Бу бит гениаль. Ничек менә минемчә менә бу гениальлык. Ничек уйлап таптың син андай белән? Акча юк. От чыгарыр диген. Юк, чынлап та теге театр ул бит образлар белән сөйләшә инде. Мәсәлән, аңларга кирәк Идегәй ул шигырь формасында язылган, анда күп кенә образлар бар. Анда мәсәлән шундый зур кешеләр, анда мәсәлән Идегәй башын чаба, аның аяклары 2 километрлы теге шундый мифология әйберләрен образлар кулланмыйча ясап булмый. Шуңа күрә теге атлар чабышында инде ниндидер алар анда атлар чапканда күп кенә атлар булганда инде анда күтәрелә менә зур гына тузан күтәрелә, анда тузан бара. Беренчедән тузан бара. Син тузанны күрәсең, аннары атларны гына күрәсең. Шуңа күрә шундый образларны кулланып кына без күрсәтә алабыз меңләгән кешене. Шуңа күрә менә шул әйберләрне эшләсәң, инде ул темага да ята, беренчедән, образларга да ята, шигырь формасына да ята. Шуңа күрә аны эшләргә шулай кирәк иде. Атлар чыгарып, анда бер ат чыгарсаң, бөтен кеше атка гына карый. Менә шундый әйберләрне эшләргә. Син менә ярар, алымнарны алырга әйтәсең, син гениаль һәм син әле бунтарды. Әйдә шундый эпитетларны кулланмыйк инде. Юк, минем тапшыру. Ну, бунтарлык бар бит инде, бунтарлык. Бар. Мин бер тапкыр әйткән идем, зәңгәршәлне сүтәргә кирәк инде, җитәр. Аннары тавыш купты. Юк, ул чынлап та шулай бит инде. Юк, бит ул аштагы токмачлы аш. Аңлыйсыңмы? Токмачлы ашсыз аш булмый. Шуңа күрә Камал театрында зәңгәр шәлсез инде була алмый кебек. Әйе, бәлки аны куймаска кирәктер беренче итеп, премьер итеп. Куядыр торсын ул фойеда туктаусыз уйналып торсын, мәсәлән, име? Фойеда экранда. Ләкин алар инде ул юладан китә алмыйлар. Я икенче куйга кирәк аны. Тине икенче тир. Шулайдыр. Юк, мин ничне әйттем инде, теге бунтарлык сиңа хас дип. Юк, ул гел булырга тиеш тә, минемчә. Чөнки син бит нәрсәгәдер карап, теге ризалашмыйсың, син ниндидер юллар эзлисең. Бунтарлык ул ниндидер яңа юл эзләү, ниндидер әйдәгез бу әйбергә икенчерәк карыйк әле, теге бер яктан карамыйк әле. Безгә әйттеләр, без шуңа ышанып теге генә яшәргә тиеш түгел.
Bizden bit mesela ikinci avtorlar da köp, alar şairler de, obrazlar da, şuna göre ul şul yaktan çıkıp kına indi. Tege bütünley yababız, kuabız, яңаны эшлибез. Менә ул чынлыкта да радикаль форматта мин теге демократия форматлы булам инде. Әмне бу демократия сеннәр идегәйдә биткәчтен анда өсте чыкты язма без бош имибез. Әйе. Менә бу фикерне син әйткәчтен артистларга син алар ничек кабул иттеләр? Барса риза булдымы бош имескә? Ю, алар баш иеп теге ризалаштылар инде. Без бош имибез. Без риза. Менә бу нәрсәгә бу нинди протест иде? Нәрсәгә син бош имисең? Аңларга кирәк инде, менә шундый фаҗигале инде ситуациялар идегәйдә күрсәтелә. Теге һәм теге без актерлар, без аны уйнадык кына, теге ул безнең тормышка тими, без теге уйнадык кына, без теге шаяртып кына эшләдек. Это всего лишь игра. Әйе. Минемчә теге ул һәр кешенең үз позициясе булырга тиеш инде. Һәм без шул ситуацияга баш имибез дип теге без ризалашмыйбыз. Беренчедән, икенчедән шундый татарлар өчен фаҗигале тарих вакыйгаларында инде, тарихи вакыйгаларында теге без ризалашырга тиеш түгел. Шуны тагын бер тапкыр үтәргә, мәсәлән. Бу бит инде спектакльдә кебек. Әйе. Шундый алым теге. Ахырдан нокта кую шундый шок катырлыгы. Әйе, ул һәм теге шундый көнгә туры килде инде. Син премьерда карадыңмы? Әйе. Шундый көнгә туры килде. Теге без үзебез дә аны аңлап бетермәдек. Ничек туры килгән? Әйе. Тыйыла, шул секундында уйлап тапкансыз дип. Әсәне иртәрәк уйлап тапкансыз. Әйе, иртәрәк. Карале ничек кызык. Аннан мин Тузда булган идем. Анда эшләгәннәр алар спектакль Людмила и Руслан дигән. Әйе. Син карамадыңмы аны? Карадым. Һәм анда да режиссерга килделәр Смилар. Аларда шундый провокацион сораулар биргә тырышалар инде. Нигә хатын кызларны куясыз сез алга, планга, нәрсәгә дип нәнәне. И ул әйтеп, былай да аңлашыла нәрсә әйтәсем килгәнемне дип. Бу чорда нәрсә әйтәсем иратлар юк. Алар юкка чыгып баралар. Шуңа күрә кызлар ахырдан битендә алар иратларының күлмәкләрен кочаклап калалар. Менә шундый. Анда да битендә хәзерге вакытта режиссерлар алар аңлаган кеше өчен аңларлык фикерләр җиткерәләр. Аңламаган кеше карап кына кайта спектакль. Мин спектакль карап кайттым дип биме. Барыбер ничектер сез итергә әлбәттә синең героин күк телсез. Әйтергә ярамый. Ләкин әйтергә кирәк. Әйе. Нинди булса да формада әйтергә кирәк. Телсез формасында да. Чөнки килә бит инде, барып тикшерүчеләр килә булып чыга бит инде, диме? Синең өстеңә нидер кешеләр язганнар имы, кляузлар, фәләннәр. Алар һаман да язалар инде. Тырышалар. Бер язсалар яза башлыйлар имы? Әйе, шулай инде. Ничек шу иренми микән менә иҗади кешеләргә шайтып язып утырырга. Яны шаккатам, чөнки бит чыннан да кем тагын эшләячәк. Менә сине алып ташладылар ди, ярар. Кем тагын киләсең син урыныңа? Юк, ул килер әлбәттә. Кеше табылыр да. Да шуңа күрә теге моннан начаррак барыбер режиссер юк. Барыбер кайсы килсә дә, моннан яхшырак булыр дип теге уйлаган кешеләр бардыр, минемчә. Ну, менә сине барыбер инде гаиләң бар. Алар әйтмиләрме сиңа, әйдә инде тынычлан, әйдә инде әйтмә, булай кеше сиңа байды яза бит, син өстеннән әйберләр дип биме. Алар сиңа тынычландырырга тырышмыйлармы? Син үзең генә булсаң, гаиләсез, теләсәң эшлә. Диме? О бит бар гаилә сине ярата, һәм кайгырта башлый. Яратадыр дип уйлыйм инде. Уйларга тырышам, шулай. Юк, минемчә теге
ул минем хатын үзе дә аңлый инде. Мин бу әйбердән баш тартсам инде, мин үземне теге хыянат ясыйм дигән сүз инде. Чөнки ниндидер әйберләр алар үзгәрергә кешедә тиеш түгел. Ниндидер принциплар инде. Шуңа күрә үзгәрә барсалар, ул теге конформизмга охшаткан кешеләр бәлки булып чыгар инде кешедән. Әмма конформизм өчен иҗат кешесенә ул килешми. Belki dürüstür. Lekin көп очракта кеше барып бирешә инде иҗат кешесе. Чөнки бер киләсен син ул кабинетка сөйләшергә, ике киләсен. Бер мизгел син уйлашсың, бүтән бара алмыйм, керә алмыйм дип уйлыйсың. Чакырталар бит барбер сөйләшергә. На разговор диләр алар. Нервный смех. Юк, синнән нервный смех, шуңа күрә миңа кеше ал. Мин бүтән керәсем килми. Шуңа күрә шундый моменты бар. Шуңа күрә син шул теманы күтәрәсең. Беләсез килә, кемнең ничек сездә, синдә әлдә көч бар, әлдә син нәрсәдер эшлисең, куркытмый нәрсәгә. Каян табасың син ул я бу аңгыралык. Отвага, безумие отвага диләр. Безумие. Бу я аңгыралык, я башсызлык. Ну, бер кеше миңа әйткән иде, теге нәрсә алар синнән алачаклар иң зуры. Гомер. Гомер. Вот анда контекст кирәк, конечно. Контекстны әйтергә ярамый менә. Вот шундый. Ярар, Айса. Ну вот көл спектакль шуны турында әйтенде. Көл спектакльдән килә, цветелер, ахырдан барыбер куелмый спектакль. Ну, менә бу шулай да, актуаль тема бит. Син үзеңне таныдыңмы соң менә шунда? Менә ул спектакль. Мин карамадым бит. Карамадыңмы син анда? Әле Ну, син даешь. Ну, йөрергә вакытың юктыр син. Иди син яратмыйсың шуннан да. Юк, мин яратам да, әмма вакыт чынлап та теге бик тыгыз. Әле мин генә түгел бит, балалар да бар, аларны да йөртергә кирәк төрле җирләргә. Кая йөриләр син балаларың? Алар музыкаль мәктәпкә, мәсәлән, хәзер бассейнга, каратэга, тегендә монда архитектурныйга. Шуңа күрә аларны да йөртергә кирәк, шуңа күрә. Рахин же спектакль син кайсы балаң белән эшләгән дип саныймы? Юк. Кем белән? Нинди бала? Юк. Юкмы? Кем материалны җыйганы? Бер егет инде, бер актер. Бер актер җыйганы. Име син материалны? Материалны шунда барып izlab bir atna yaşab anda лагердә. Ул иң зур лагерь. Дөньяда анда миллионнан артык кеше яши. Иң зур проблемаларның берсе дөньяның инде бу җир. Шуңа күрә ул эшләнгән, ну, хәзер шул хәтле актуаль. Шуңа күрә аны куярга ярамый. Ну, мен спектакльне хәтерим, шул премьерасында булдым. Һәм мин анда сиңа килеп әйткән идем, беренче тапкыр бүтән көчемне җыеп, әйтәм, ничек сез мөселман илендә мөселманнарны яклап спектакль куясыз, теге якның теге фикерен бирмисез. Юк, анда бер кешенең бер генә кешенең бар анда. Анда 8 кеше мөселман, или 6 кеше мөселман, һәм бер кеше генә теге якны сөйли. Ну, бу бит инде илдәге илдә түгел. Анда бит әле син йөргәндә, ул спектакльне тыңлаганда, син ул спектакльне ул өлешен тыңламаска мөмкинсең. Анда бит син үзең эшлисең үзеңә спектакльне. Син телисең икән, менә бу кешене тыңлыйсың, телисең икән, бу кешене сез бит анда бирмисез, барысын да тыңлап чыгыгыз дигән әйбер юк анда. Менә аңларга кирәк бер әйберне, кешене, минемчә, кешене үтәргә ярамый. Әлбәттә. Мин дә моны белән риза. Менә кешеләргә дә ярамый, яндырырга иендә ярамый. Менә мәсәлән, алар шуны эшләмәделәрме? Эшләмәделәр. Аларны шулай эшләделәр, җәзаладылар. Әйе, менә бер сәгать үттедер, шуңа күрә тел бәйләнә. Тел бәйләнә. Менә шуңа күрә алар аны эшләгәч, алар уже фактически неправы. Чөнки шул нуктага килеп җитәргә ярамый.
Шул нуктага мен ул ситуацияны иштен түгел инде, бар яхшы беләм. Чөнки минем ирем буддист, мин мөселман гаиләсендә һәм без бу ситуацияны яхшы беләдек. Без беләдек, аны бу дин проблемасы түгел, бу территориаль проблема иде. Безгә аны монда килеп җиткәндә, мөселман динасына, буддистлар мөселманнарны изәләр дигән әйбер белән килә алмыймы? Ау бит аннан түгел. Менә кара, сиңа бу проблема якын. Шуңа күрә син шул проблеманы шулай якын иттең. Анда без намаз укыдык, шуңа без шундай әйберләр юк анда. Бар бит, әни намазда басып торадыр, һәм аңа аттылар дигән нисер әйберләр бар анда, истә калган әйберләр. Һәм мин йөгерә башладым. Бер кыз шулай сөйли анда намазда басып торган. Анда ансы бар иде. Әмма теге аны һәр кеше аның турында сөйләми бит. Шул ситуация турында сөйли инде. Алар безне изәләр, безнең икенче дин булганга шундай әйберләр, патетический әйберләр юк анда. Әйтәм бит, мөселманнар шулай дип барып укый. Между строк шулай укый башлыйлар, чөнки алар барыбер теге кандашлар, диндәшләр, шундай әйберләр бар бездә, якын ул безгә. Мин дә үзем менә кайсыр моментта шулай дип уйларга әзрием. Ләкин әйтәм бит, ситуацияны белгәнгә әзрәк кенә тирәнрәк. Мен аңлыйдым, ничек менә монда күбрәк теге якында сөйләттермәгәннәр. Алар килделәр һәм китмиләр дип. Теге якны менә аңларга кирәк. Шул проблеманы күтәрәбез. Әмма шул проблема инде теге кем беренче үтерде? Шул дөрес түгел. Дөрес түгел. Кем беренче теге һөҗүм ясады, көчләде, без аларны акларга тиеш түгел, минемчә. Чөнки ул проблеманы шишу түгел. Шуңа күрә мин шул кешеләр ягында булдым. Теге буддистлар дип әйтмим инде, аны Мьянмада яшәүче, Бирмада яшәүче кешеләр. Монда бит хәрби халык булган, хәрби. Шуңа күрә менә андай әйберләр инде, авыр әйберләр. Ул шул хәтле хәзерге вакытта тан бер тапкыр әйтәм, шул актуаль, без уйнамыйбыз аны, бик авыр. Авыр спектакль миндә әйтә алам. Ул бит берничә өлештән тора. Һәм анда һәр беренче алымы кытышкыч атудан башлана име. Аннан соң син анда кертәсең, интерактив моменты бар. Аралашасың анда тамашачылар белән, тамашачы җавап бирә, язырга тиеш нәрсәдер. Мин син ди ул. Миңа әйтмәсә ярый. Чөнки мин андый кеше түгел. Мин тамашачы, миңа тимәсеннәр дигән тамашачы мин. Бар бит шундый кешеләр белән, әйтәм бит, тәбрисләр белән караган без белән тәбрис чыктан нәрсә язырга, андыйларга ярый, алар яраталар. Мин дә артист монда уже сразу. Әзер кеше. Ансы бар, кызык шундый моменттар. Ярар. Мин бит бөтенләй син чакырганда, мен теманы онытканмын, син яшәп утырып. Теманы 40-50 минут узгаштан гына әйтәм. Кире кагу культурасы бар име? Ана Калягинны хәзер отменяттеләр инде име? Отменаны бара аңа карата. Әлен чаклы режиссерларны, артистларны кире кактылар. Бу килде безгә каян бәпегеннән, Америкадан, Кушма Штатлардан име? Татарларга кашан килеп җитәчәк дип уйлыйсың? Бармы андый кешеләрме? Минемчә, руслар татарча сөйләшә башлагач, аңлый башлагач, бәлки безгә дә килер. Минемчә, теге Татарстанда ул тыелмый особыта. Ниндер әйберләр. Бәлки без татарлар ниндер кыргы әйберләр эшләмибез дә, шундый ниндер территорияда йөрибез инде, үзебезнең территориябызда инде. Мин кайсыдыр гәҗиттә укыган идем. Ниндер хатын кыз язган, белмим, инде сары гәҗит инде ул. Һәм язган иде. Менә минем ирем, мин аннан киттем, ул билгеле шәхес, мин аны турында әйтә алмыйм, ул мине бик зур кыйнады. Мен кайшырга туры килде аннан дип фәлән-фәтән. Һәм ул ниндер намеклар белән аңлатаны, ул ниндер театрның артисты дип. Шунда хатында индеме? Белмим, шул өчен хатын кыз язганмы микән аны, бәлки редактор уйлап тапканмы андый хатны име? Ләкин нәмәндә ситуация булса, син белсәң, синең менә труппаңда ниндидер ират үз хатынын кыйнап ята икән белсәң, менә син аны күтәреп чыгарыйңмы, куырыйңмы эшеннән? Әйдәнә шундый вариантны итеп карыйк. Һәм икенче вариант, тагын сразу
Һәм бар дин инде булса да кеше, опять-таки ирак буладыр инде ул икенче артистларга бәйләнеп йөреп, намеклар ясап, мин сиңа анда главный роль алдырырга булышачакмын, туфанга кирип чыгачакмын, әйдә минем белән йөр дип. Юк, анда шундай әйберләр минем Джузда да эшләгәндә, монда да эшләгәндә юк, алар беләләр бит, теге мин баш режиссерга кирип чыгам да, миңа баш роль бирәләр дип теге әйбер, шундай әйбер юк. Алар үзләре беләләр, шуңа күрә кирмиләр дә беренчедән. Вәгъдә итеп йөрү була бит. Була. Артистлар алар шундый вәгъдәгә ышаналар. Буш вәгъдәгә. Чын вәгъдә бирсәң ышанмыйлар алар. Менә минемчә теге аларның үз эшләре чынлап та теге менә мәсәлән беренче вариантта хатын кыз үзе бит сайлап ала бу тормышны. Ул әйтә, ярый, син мине мәсәлән кыйнадың, мин синең белән яшәмим, балаларны алып китәм. Ул үзе бит мин анда кысылырга, аларның мин кем, мин аның абыйсы түгел, ниндидер әтисе дә түгел. Алар үзләре шул ситуацияны шеше алмасалар, шул барыбер икенче кеше белән дә шул ситуация килеп чыга. Шуңа күрә минемчә теге кеше үзе шул адымны ясамаса инде, ул бер нәрсә дә үзгәрми. Юк, анысы бит билгеле, психологлар сөйлиләр аны. Нигә хатын кыз китә алмый дигәнне. Анда бик күп проблемалар, ул бит созависимые отношения. Дип атала, хатын кыз китә алмый, чөнки чыннан да ул авыруга әйләнә, бәйләнә. Кыйнаган кешегә бәйләнә, ул китә алмый. Көч җитмей. Ул адымны ясарга. Аны аңларга һәм белергә кирәк. Һәм син, мәсәлән, режиссер буларак, үз труппасыннан ул кешене кумыйчы, я аны белән сөйләшмичә, бу ситуацияны битереп булмый. Аңлыйсыңмы син? Аңларга кирәк, мин бит профессионал психолог түгел, психоаналитик та түгел, мин бөтен әйберне боза алам. Уйлап кара, чыннан да ул чыкса, ул ситуация Еме ул хатын кыз анасы язып чыкса, синең труппада шундый кеше булгачтын, нигә менә синең Америкада сразу контрактларны өзәләр, сразу рольләрне икенче кешене алалар урынга. Булар гына түгел, чөнки ул сразу бөтен труппага төшә. Аңларга кирәк шул кызган баштан ниндидер әйберләр ясап була да, аннары шул кешенең тормышын бөтенләй җимерергә. Мәсәлән, Кевин Спейси шулай булды, Брэд Питт анары ничә 6-7 ел анда суд барды. Джонни Депп машинда да мин анары ул ялган икән булган. Джонни Депп белән шулай булды. Кевин Спейси дә утырып еладый аннан соң уже бүтән Оскарларын алганнар. Аны бит белергә кирәк, бу кеше чынлап әйтәме, бәлки теге алып кына теге син миннән аерылдың, хәзер мин шундай әйбер әйтте дә инде шул кешенең тормышы икегә ярылды. Менә хәзерге вакыт һәм теге Оскарлар вакытлары. Бу чыннан да бу кире кагу культурасының начар ягы. Чөнки чыннан да моны хатын кыз алып үчтергә мөмкин. Ләкин барыбер ул әйбер булмаса, безнең татар халкы арасында да хатын кыз үзен әзрәк кенә мине яклый алалар, мине яклаячаклар, минем якка басачаклар дигән әйбер булмаса, алар чыннан да дәшмичә, ниндидер сары гәҗитләргә язып торачаклар, исемнәрен әйтмичә, атамыйча, аңлыйсыңмы? Беренчедән мин шул темага синең белән сөйләшергә килмәдем. Инде менә мондый син сары газетада укыдың, син менә моны карадың, син ниндидер критикны карадың. Так, без ике төрле кеше. Мин бөтенләй карамыйм. Син син теге ниндидер яхшы фильмнарны, режиссерларны белмисең, сюжетларны оныттың. Ниндидер начар әйберләрне. Яхшы режиссерларны мин беләм, Скорсезе мәсәлән. Синең истә. Мәсәлән, әйт Паразиты дигән кино карадыңмы? Мин карамадым. Карамадым. Но мин беләм, нәрсә турында икәнен. Һәм ул комедиядан трагедияга, анасын ул азиатларның киносы икәнен беләм. Мин андый әйберләрдә йөзем. Әнисә карамадым, чөнки бүтән кеше караса, мин карамыйм. Менә шундай әйбер бар минем. Мин дә бунтарлык. Бүтән кеше ашый икән моны, мин ашамыйм. Сиңа психоаналитик барырга кирәк. Рәхмәт. Диагноз куйдылар миңа.
Әйе, да, шундый ниндидер диагноз инде. Син ничек карыйсың юрауларга? Яратасыңмы юрарга? Тешләрне, мәсәлән. Бер яктан, мин хәзер әйтәм, теге туфан исеме кешегә бер яктан, хәзер әйтәм икенче якка бурам инде. Мин аңлыйм төш, ул кешенең теге 7-8 сәгать ул шул состояниедә була, һәм ул ниндидер үзенең тормышта инде ситуацияларны ниндидер форматта, икенче форматта күрсәтә инде. Кайгы куркуларны ничектер анда берләшеп инде, анда ниндидер метафоралар белән инде күрсәтә. Әмма теге мин бик ышанып та бетмим инде, чөнки кеше үз гомерен үзгәртә ала. Шул ситуация. Нинди бер бар кирәк бит инде. Нәрсәгә ышанырга, мәсәлән, мин әйтәм ди. Бүген хәзер сары чәчле кызны очратсам, димәк, көнем яхшы булачак. Миңа кахвәне бушка салсалар, көнем әйбәт була дигән. Шундый була инде, әйберләрне эзләп йөрисең, юрисың шуны яхшыга. Юк, шундай берләрем юк, вакыт юк. Вакыт? Әйдә, хәзер вакыт табабыз. Безнең бар монда шундый рубрика. 3 китап сайлап ала аласың, һәм бу 3 китаптан без берсеннән сорыйбыз сорау һәм юрыйбыз. Монда нинди китаплар? Джек Лондонның хикәяләре. Татарчамы? Татарча, әлбәттә. Аннары Давайзакның хикәяләре, шулай ук татарча. Һәм татар халык ашлары Юнус Әхмәтҗановның. Татар халык ашлары. Әйдә, нинди сорау бирәбез? Ниндидер теге фәлсәфи сорау бирәсе килә инде, мәсәлән, теге гомердә вакыт күпме, юкмы, теге ни өчен әйтәм инде. Чөнки Кавказда анда шундый традиция бар, теге кеше, мәсәлән, 100 ел яшәде, анда куялар һәйкәлгә яшәде 3 ел, мәсәлән. Ни өчен? Чөнки ул үзен бәхетле сизгән yıllar gına anda kırteler. Ул кеше үзе әйтә, мин менә мәсәлән күп кенә кеше бит әйтә инде, мин армиядә бәхетле булдым, монда килгән. Ул армия турында гел 70 яшькә хәтле сөйли. Мәсәлән, мин теге шул театрда эшләгәндә, мәсәлән, актерларны беләм инде. Мин теге театрда эшләгәндә, анда битешә булды, анда режиссерлар куйдылар. Менә булай булды. Үзе Тинчурин театрында эшли, үзе менә мәсәлән икенче театр турында сөйли инде. Вот ул шул чакта бәхетле булды. Шуңа күрә кемдер ниндидер чакларны менә шуңа күрә һәр кешенең үз вакыты бар инде. Мәсәлән, әйдә, шундый сорау. Бәхет бармы дөньяда? Бәхет бармы дөньяда? Ничәнче биттән сорыйсыз? 32. 32, ничәнче ел? Үстән 3нче ел. Юып, кечкенә балта белән буйга яралар һәм аркылыга чабалар. Чабалар. Онда балта сүзе бар, главное. Юк, балта белән чабып кына үз юлы белән барсаң, менә бәхет була инде. Аркылыга бит әле, аркылыга син салынган юл белән түгел, аркылыга барырга кирәк, аңлыйсыңмы? Юк, аркылыга чабырга менә булай түгел, турган, менә булай чабырга. Әйе. Һәм шулай бәхетле булып була. Әйе. Ну булай аркылыга чапсаң, тизрәк барасың инде. Әйдә, менә карале, шәхсән сорау, менә минем әтинең драмасын, драмасы түгел, драматургиясын куер өчен нишәргә кирәк әтигә? Нинди әсәр язарга кирәк? Синең кулыңа эләгәр өчен. Әйбәт әсәр. Аңлашыла. Безгә укчы әйтәдер. Әйбәт сүзе юк. Әйбәт дип әйтергә ярамый. Нинди булырга тиеш ул? Ул, мәсәлән, беренчедән драматургия кануннарына кирергә тиеш. Мәсәлән, анда исходное событие, основное событие, финальное, центральное, главное событие. Кульминация. Кульминация. Менә ул кульминация финальное событие дип атала. Менә чөнки кайбер вакытта милли драматургияны алгач, анда сүз. Анда действие булырга тиеш бит инде. Зур монологлар алып киләләр инде. Юк, ул бит драматургия, әмма теге монолог бер 3 битлек. Юк, аны ничек уйнаргасың? 3 битлек монолог ул 15 минутлык.
әйбер инде. А действие инде ул нәрсә эшли. Теге ул нәрсәгә әзерләнә. Шуңа күрә теге законнарга буйсынырга тиеш, драматургия законнарына һәм ниндидер теге төп идеясы булырга тиеш. Төп идея. Мәсәлән, бер идея булса, ул бик бер генә идея булса, ул бик талантлы драматургия. Ике идея булса, ул гениальный драматургия. Өч идея булса, ул бездарная драматургия. İki maksimum. Максимум это гениально. Yarar. Bana etik eşit kırarım. Rahmet. Yani. Kaynatma.